Сәлем, дусларым! Мин сезне бүген әтием белән таныштырам. Ул мәктәптә укыганда баскетбол түгәрәгенә йөргән. Шын баскетболчы. Рамай, кил монда. Әйдә, буҗрага топны кертеп күрсәт әле. Әти, баскетболда бөтен спортчылар да бик озын буйлылар, гигантлар. Минем кебек кечкенә буйлы ничек тупны кертә алсын ди? Нинди биектә урнашкан бит ул буҗра. Юк, кертә алмам. Син тырышып кара. Юк, булмас, әти. Бу тупны мин күтәрү түгел, көчкә селкетәм бит. Ай-ай! Нинди каты, үзе авыр. Юк. Булмас, әти. Анысы минеке. Мә, бу тупны керт. Ярар. 1, 2, 3. Охо! Юк, кермәде бу, әти. Монысы да кермәде. Булмый, әти. Була, тырыш. Ура! Хәзер синең чират, әтием. Рамай, туп турында сөйләп бир әле. Баскетбол тубы башка туплардан аерылып тора. Ул каты һәм кулда шуып китмәсен өчен махсус резинадан эшләнелгән. Хәзер мин ыргытам. Оппа! Керде! Баскетболны ыста уйный, тупны тез атучылар. Җитез һәм үҗәт егетләр. Матур, озын буйлылар. Нәкъ минем әтием кебекләр. Әтием, мин синең белән бик горурланам. Рәхмәт, Рамай.